Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы. Сіз не үшін Ояз Ғиләжевні танытырға деген мақсатқа келдіңіз? Не үшін шушы язушыны сайладыңыз? Менә бу тарих башланды мин Казанга килгәч дип уйлыйм, гел уйланам бу проблема турында. Чөнки мәктәптә укыганда татармы, русмы, мордва, чувашмы дип мин аермасын сизмәдем. Казанга килгәндә мин сиздем татар булуның бәясен. Чөнки ул чакта суверенитет чоры китте, кем нәрсәләр сөйли башлады. Һәм мин беренче тапкыр ачтым 17 яшымда минем халкымны кимсетү дигән миссаларга тап булдым. Һәм ул чакта әле минем алдымда сорау тумады. Ничек инде менә үзеңнең халкыңны яклап чыгарга була дип. Ул чакта мин андый җаваплар эзләмәдем, мин укыдым рус бүлегендә. 4-нче курста Рифат абый Свергин дәрескә килде дә Тукайдан көлә башладылар. Менә монда инде минем кушкар халкымны мин Тукайны яклый алмадым, минем белемем җитмәде. Шунда мин үземә сорау куйдым. Карале, мин рус мәктәбендә укып, рус бүлеген бетереп, дөнья әдәбияты турында да фикер туплый алам, рус әдәбияты турында да фикер туплый алам, үземнең әдәбиятым турында бер фикер әйтә алмыйм. Минем бөтен фикерем тупланган шул Совет мәктәбе кысаларындагы фикер. Ул җитми менә студентларны җиңеп чыгарга. Һәм мин шунда Достоевский буенча диплом яклаган идем. Һәм шундый бер адым ясадым, бөтен кешене шаккаттырган адым, борылдым да мин татар әдәбияты аспирантурасына кирдем. Ул чакта мин баш тарттым университет аспирантурасыдан, пединститут студенты университетка кирмичә татар әдәбияты кафедрасына. Ул чакта инде миңа кафедрада көлеп, бездә инде еврейлар, урыслар минем укытучыларым, син нәрсә инде Достоевский буенча диплом яклап, татар әдәбияты белән шөгыльләнергә җыенасың. Ты карьеру Милочка не сделаешь, дип әйттеләр. Мин инде менә бу Милочка сүзе минем бит исемем Миләүшә. Алар бәлки мондый контекстта куймаганнардыр инде бу сүзне ышкындырганда мине жәлләп, чөнки мин бишлегә укыгач кызыл диплом белән алдагы көнне уйлаганнардыр. Безне бит кафедрада калдырдылар. Һәм мин чыгып киттем менә татар әдәбиятына. Һәм бер нәрсә белмәгәнемне аңладым. Минем менә дипломым кызыл булса да, миндә теоретик белем бар, әдәбиятымны белмәдем. Һәм мин Совет китаплары буенча татар әдәбиятын өйрәнгәндә тагы канагатьсезлек туды миндә. Чөнки мин гел татар әдәбияты Лермонтов ортыннан барган дип аңладым, Есенин ортыннан барган дип аңладым, Токташны өйрәнгәндә. Һәм минем бәхетемә каршы мин таныштым үземнең ирем белән. Һәм ул тарихчы, китапханәдә эшлидер ул чакта, ул миңа китапханәдән революция кадәрле 20-нчы елларда гарәп шрифтында, латин шрифтында чыккан чыганаклар алып килә башлады. Мин ул шрифтларны укый алмыйдым, ул чыганакларны Айдар миңа гел укыды. Һәм мин үзем өчен бер дөнья ачтым. Татар әдәбиятын мин аңлый башладым. Татар җәдид мәктәбе программасы белән танышып, 2 ай утырдым, мин бөтен менә Токташ укыган бөтен китапларны укысым килде минем. Төннәр буенча мин башымны күтәрмичә укыдым да, һәм минем тарихым бай. Без тарихта изебезне калдырганбыз дип инандым. Габдрахман Сагди, Гали Рахим китаплары буенча. Һәм мин инде андары ачык дискуссияларга кирә башладым. Үзебезнең аспирантлар белән чагыштыру конференциялар булганда, инде менә татар әдәбиятын, рус әдәбиятын чагыштырганда, сезнең тавышыгыз кайда? Кайда сезнең үзегезнең образларыгыз дип безгә сундый сораулар бирәделәр рус кафедрасында. Менә мондый Одымнан мин татар әдәбияты белән кызыксынып киттем. Шуннан миндә бер фикер туды. Безнең әби-бабайларыбыз мәчетләр төзегәннәр. Минем андый хәлем юк, мондый эшкә катнашырга һәм әзрәк шанып да бетмим анда жүргән кешеләргә, чөнки без аспирантурада укыган чакта татарлар инде мәчетләрдән бизә башлаган, икенче кешеләр килә башлады. Һәм мин икенче макам белән укыган дугалар ишетә башладым, һәм мин моңа шанып бетмәдем. Мин үземә ысул эзләдем. Мин ничек үземнең халкымны яңгырата алам? Ничек менә мин балаларда, аудиторияда, мин бит татар бүлегендә эшләдем, һәм рус бүлегендә эшләдем. Татар бүлегендә кергәндә балалар миңа әйтәләр, апа, безгә рус әдәбияты нәрсәгә дип. Рус бүлегендә әдәбият укытырга менгәндә, ваша татарская литература нам зачем? Мы мировой литературой интересуемся, Миләүшә Мөхәммәтзянова. Һәм мин гел әзерләндем, менә бу сорауларга җавап.
Һәм гел татар әдәбиятын дөнья кысаларында күрергә тырыштым, һәм балаларга күрсәтергә тырыштым. Юк, мин зур әйберләргә кермәдем. Кичкенә генә мисаллардан җәлеп итеп әдәбиятка кызыксыну уятырга тырыштым. Һәм үзем эзләдем персонале, менә ул Ходи Такташ булды. Диссертациямны якладым Ходи Такташ буенча, ләкин мин монография чыгармадым, чөнки Такташ белән ул чакта җыгырып эшләгән кешеләр минем кайнанам Эльвира Кудрецкая һәм Рәмзия Такташ әле дә бар исән. Мин ул теманы алар кулына калдырдым, чөнки алар ул буын кешеләре алар миннән күбрәк беләләр дип. Һәм инде университетта диссертация яклагач 11 ел элек Дания Фатыховна миңа шалтыратты. Миләүшә Мөхәммәтҗанова, без сезне рабочий группага чакырабыз. Урыслар өчен әдәбият программасын әзерлибез. Башладык хрестоматиялардан. Сезгә Аяз Гиләҗевне бирергә булдык дип әйтте. Дания Фатыховна, мин бик аптырадым, чөнки мин бит шигърият буенча 20-нчы еллар шигърияты буенча белгеч буларак формалашып киләдерем. Һәм менә шулай Аяз абый минем тормышыма керде. Ул чакта 2 генә әсәр, Җомга көн кич белән һәм 3 аршын җир. Һәм мин чыгып киттем чыганаклар эзләргә, китапхананы җырып чыктым һәм Аяз абыйның өенә килдем һәм менә бу язучының аның дөньясының байлыгын күрдем, аның архивын күргәч. Һәм мин уйладым, ничек әле бу архив бу квартирада гына яшәп кала. Ничек бу чыганаклар татар халкы кулына ләкмәгән. Һәм үземә сүз биреп, ул чакта бит мин рус әдәбиятын укытам, декретны да даимин. Мин үземне шундый режимга куйдым. Һәр суббота, воскресенье мин Накыяпа кичкенә бала белән, әле ул чакта Карим Имәтергән бабамны, Накыяпаның кулына бабаны тоттырып, мин 6-8 сәгать Аяз абыйның архивында эшли башладым. Һәм бу байлыкны дөньяга чыгарга ысулларын эзләдем. Һәм рәхмәт, менә безгә мәдәният министрлыгы ярдәм итте, безгә грант бирде инде. 6 миллион Аяз абыйның 6 томлыгын бастырып чыгарга, көндәлекләре, хотлары, басылмаган әсәрләрнең вариантлары кыскартылып булса да, біз бүген халыкка бүләк иттек. Һәм шуннан инде мин үзем өчен бурыч куйдым русча Аяз абыйны яңгыратырга, чөнки бүгенге безнең аудитория русча укырга еләнгән, безнең мәктәпләребез рус булгач, һәм татар балаларын да рус теле аркылы бәлки әдәбиятка борырга дип мин шул юл белән киттем. Һәм менә беренче хрестоматияны без Дания Фатыховна группасында чыгардык. Аяз Гиләҗевне Җомга көн кич белән һәм 3 аршын җир. Һәм мин шунда күрдем, татар халкы укучылар нинди телдә сөйләшмәсәләр дә бар, Аяз абыйны яраталар. Ул китап 3 айда сатылып бетте, 2000 тираж белән. Һәм мин карадым, бу әле Аяз Гиләҗевнең коммерческий эффекты да бар татар китап нәшриятына. Һәм мин гел аларга идеялар белән килдем. Ничек Аяз абыйны күрсәтергә була, нинди китапларны сайлап чыгарга була, тәрҗемә итәргә була. Аллага шөкер, быел инде без мактана алабыз. Яңадан без бастырып чыгардык Аяз абыйның башта татар телендә Әтәч менгән читәнгә хикәя сборнигын, ансына Ленар Шаих ярдәм кулы белән ул серияда чыкты, татар укучыларына бүләк булды. Ул да китап бик тиз сатылып бетте. Һәм сыйфатлы әдәбиятка укучылар мохтаҗ дип, без тагы эшне алга җибәрдек. Хәзер инде тагы 2 китап чыкты. Бу Егез Бурдага. Мин аны гырланып әйтә алам. Егез Бурдага бүген 3 телдә басылып чыкты. Ләкин мин инде беләм, төрек теленә дә яртысы тәрҗемә ителгән. Финанс мәсьәләсе генә тора. Мин аны табырмын дип, Алла Тәгалә ташламас, Аяз абыйга юл күрсәтер дип шанам. Һәм мин инглиз телендә дә бу китапны яңгыратасым килә, чөнки рус телендә укыган укучылар бик таләпчән укучылар. Мин китапны өләшеп чыктым, Мәскәүләргә, чит илләргә җибәрдем. Бу китап резонанс ала һәм безнең Аяз Гиләҗевне булай гына мактау сүз белән генә уйнамыйча, нитмичә, Солженицын дәрәҗәсендә бәйлиләр. Мин аны үз күзем белән күрдем. Мин булай гына сүзгә таянып йөри торган кеше түгел. Үзем Венгриягә шуның өчен бардым. Үз күзем белән күрергә, гади укучылар белән сөйләшергә. Чөнки мине бик борчый, ничек без үзебезнең татар әдәбиятын нә дөньяга чыгарабыз. Без гел мактанырга, татар мактанырга ярата. Бу безнең милли характерның bir сыйфаты, мактанабыз без. Ләкин менә дөнья кысалары белән менә бүген әдәби рынок турында сөйләшкәндә без уйларга кирәк, бүгенге укучы аңа нинди китап кирәк? Ничек аны сыйфатлы китапка борырга? Чөнки без
Менә бу перестройка заманынан бит интернет кірді біздің дүнияға. Һәм бүтін информация электрон әсбапларда. Һәм укучы электрон кысаларында яшәп, хәзер инде кагазда чыккан китапларны укымый башлады һәм акчасын да тотмый. Китаплар бик кыйбат, 500дән китаплар татар телендә дә. Һәм ничек менә укучыны китапка яңадан борырга? Ничек бу дөньяны ачарга дип мин уйлый башладым һәм эшне башкара башладым. Аяз абыйны мин сайладым. Чөнки бу язучы белән татар дөньясында гына түгел, Россия күләмендә түгел, дөньяга да чыгарга була дип. Мин аны миңа әйтәләр, син Миләүшә, аны бик артык яратасың һәм шуның өчен Аяз абыйны сайладым. Юк, менә монда мин инде укытучы һәм менеджер җитәкче урында эшләдем. Мин шуның өчен мин рынок менә кысаларында фикеремне йөртәм. Китапны бастырып чыгу гына түгел, аны бит әле сатарга кирәк. Аның акчасын кире кайтарга кирәк. Дәүләт акча бирсә дә, синең китабың үзенең укучысын табарга тиеш, сиңа бүтән акча бирми дәүләт. Без бүген яңа экономик икътисади ситуацияда яшибез. Һәм мин шуның өчен менә Аяз Гиләҗевкә алындым. Мине куркыткан кеше дә булды. Нишәп син гел шундый читерекле шәхесләргә ябышып ятасың? Мәсәлән, Токташны алганда миңа әйттеләр: "Эй, сиңа якларга авыр булыр. Син беләсеңме?" Мин әйтәм: "Беләм. Мине иң зур бер чыган сорау, ничек менә мин рус бүлеге бетереп, менә мондый сорау мин татар бүлекчеләренең башларына кермим икән. Нишәп без Токташны гел бәйлибез, Токташ Маяковский, Токташ Есенин дип. Менә мин әйтәм, рус бүлегеннән соң бер сорау сезгә куям. Бу бит ике әдәби система, бер була алмыйлары бар. Ике дөнья, бер була алмый. Чөнки икесенең ике методлары, икесенең ике приемнары. Ничек бер шәхестә яшәргә? Бәлки бу әйтәм 3нче юлдыр. Biz аны таный гына алмыйбыз, бәйли гына алмыйбыз, күрсәтә гына алмыйбыз дип, менә мин шундый фикер белән чыгып киттем Токташ дөньясыннан диссертация укыгач. Һәм мин яклап та чыктым. Ул чакта минем диссертация укыганы бик күп спорлар булды. Һәм хәзер инде әдәбият белгечләре белән без бер-беребезнең претензияларыбызны инде хәзер җырып чыктык. Хәзер әйтәбез, без гурбанып әйтәбез, безнең алтын чырыбыз булды. Һәм без үзебезнең әдәби мөхитне тудырдык. Менә шуның өчен мин Аяз абыйны санадым, сайлап алдым да. Аяз Гиләҗев әсәрләрендә менә нинди моңар башка язучылардан аерып торган нинди менә сез күрәсез символлар, нинди үзенчәлек? Аяз абый мине кызыксына үзенең миллилеге белән. Чөнки әйтәм бит, мин татар халкы турында мәгълүматны дөньяга таратасым килә. Һәм безнең әби-бабайларыбыз революцияга кадәрле безнең авторитетыбызны ныгытып киткәннәр. Һәм дөнья безнең турыда татар кем ул дип сорасаң, тырыш халык, сотуда бик зур уңышлар ирешкән халык, бик белемле халык, күп телләр белә торган халык, сәяхәтләргә җиңел чыгып китә торган халык дип менә шундый характеристикалар безгә биреп торалар. Чит телдәге кешеләр. Ләкин аермыйлар менә татар дигәндә Иделдә яши торган татармы, монгол белән тагы безне бутап менә Чингисхан, Алтын Урда дип Тартария дигән сүзләрдә кушкан кешеләрне мин күрдем. Аны менә Венгриягә баргач да мондый бутаучы фикерләр булды. Ничек менә без бүген 21 гасырда яшибез инде дә, менә безнең әби-бабайларыбыз шундый безнең татар турында шундый зур мәгълүмат дөньяда туплаганнар, нишләп без аны шәлпәрәмә китерәбез дип мин менә мондый сорау мине гел борчый. Чөнки без уйламыйча гына дөньяга әсәрләр чыгарабыз татар исеменнән. Менә мин инде яңадан борылып кайтмыйм, Гүзәл Яхинның Зөләйха әсәре. Һәм уйларга кирәк, әдәбият ул идеология. Әдәбият ул синең дәүләтең турында мәгълүмат тарата торган әйбер. Һәм бик уйланып кына син әсәрне тәрҗемә итәргә тиешсең. Һәм монда әйтәләр, әйе, менә без яләндек, без үзебезне идеализировать итеп күрсәтәбез әдәбият китапларда, әдәбиятта, концерт номерларга куйганда. Ләкин мин әйтәм, без шундый шырда бүген яшибез. Бетү юлына баскан күп халыклар. Һәм менә без үзебезне шундый кискен тәнкыйтьләнеп, үзебезне шундый менә тискәре яктан күрсәтеп, без үзебезнең рухыбызны чит илдә ныгыта алабызмы? Син башта халыкка пәйгамбәрләрне, милли хадимнәрне бүләк ит.
андары өзіңні кескен таңқитлер деп ойлаймын. Һәм біздің бұл юлдан жәдетлер кеткенлер 19 ғасырда. Сіз көз алдыңызға кетіріңіз, Мәржанилар, Ғасправылар, Ғалимжан Барудилар, аларның программаларын, Каюм Насыривар, алар бит бізге милли геройларының пантеонын әзірләп кеткенлер. Шулай алар үз халқын тәрбиелегенлер һәм күтәргәннәр. Мәсәлән, шул Риза Фахретдин зыялы хатыннар. Күренекле дә, ирләр турында киткән. Аның асар кешегә шундай бүләк иткәннәр. Син менә гади кеше нинди юл белән бара аласың бүгенге көнне? Менә кара, синең ораңда халкың арасында туган шундый шәхесләр бар. Алар үз төрләрендә эшләгәннәр һәм менә мондый эшләр үз халкына бүләк иткәннәр. Сез Фатих Каримнарның хатларын укып карагыз, әтиләре балаларына нинди җибәргән хатларын. Менә шулай милләт үзен тәрбияләгән һәм шуның өчен милләт гасыр башында менә шундый зур алтын чор безгә бүләк иткән һәм горурланып без татар дип әйткәннәр. Тукай чоры, Сагыт Рами чоры, Дәртмән чоры әйтеп китәм мин. Прозада Галимҗан Ибрагимов бар, Мәхмүд Галәү чоры. Һәм менә сорау туа, менә без 21 гасырда үзебез турында нинди мәгълүмат таратабыз? Ни өчен без үзебезне гел менә шундый вак халык итеп күрсәтергә тырышабыз? Спорт кына итеп үз халкыңны яңгыратып булмый бит. Экономик иктисад күтәреп менә син менә монда регион дип. Синең турында менә мондай китаплар буенча да мизгелләр туарга тиеш дөньяда һәм син аны тәрҗемә итеп чыгарга тиеш. Беренди совет җыеп, экспертиза үткәреп, үзенең әдәбиятында менә шундый милли портрет тудырган язучыларны сайлап алып, нинди гасырда язмасыннар да. Менә мәсәлән, вакытында менә Гадел Кутуй китабын бастырганда рус балалары өчен мин шундый гүзәл материал җыеп бирдем укытучыларга. Туган ил. Менә ул татарда нинди ул туган ил? Урысларның айырмасы бармы? Урыслардан. Менә безгә әйтәбез, туган ил, ватан, Идел Урал дип китәбез инде үзебезгә. Менә без аны аңлаешлы итеп, русмы, чувашмы, Англиядән, Великобританиядан килгән, Германиядан килгән кешеләрне аңлата алабызмы? Менә мин проблемны сорау куям. Балаларга рус аудиториясы кергән, какого рода родина у татар? Мужского или женского? Без бит инде менә мәктәптә балаларны тәрбияләр, родина мать дип. Biz менә уйламыйчы кулланабыз. Бу словосочетание белән аңламыйчы, нитмичә, бит менә моның концепциясында Богородица концепциясе ята. Һәм китә инде христиан диненнән килгән милли образлар. Һәм без үзебезнең әдәбиятымны борып китерәбез менә бу концепция. Ул кирип китте татар әдәбиятына 30-нчы елларда. 90-нчы елларда татар язучылары менә Рабит Батулов бар, инде буыны, Вахит Имамов бар буыны. Безнең яңадан леклеге концепцияга бора башладылар әдәбияты. Ләкин милли идеалда Сөембикә образы кирип китте. Безнең ирләр образы туган ил концепциясында. Ил сүзе кирип китә әле безнең хун язуларына. Вопрос нинди борынгы концепция? Илешмәк әле безнең сүздә сакланган татар телендә. Безнең байлык итеп булып чыга бит инде бу. Сак-сак бәйтләрен күтәреп чыгыйк. Сез менә карагыз, без Файсхановларның хезмәтләрен без йорт сүзе дип хәзер кулланабыз бит, Идел йорт дип. Рус йорты дип Файсханов яза бит. Менә безнең үзебезнең концепция булган. Һәм шуның өчен Шуралыда да бит егет бара, бүренап кайтырга. Йорт дәүләтчелек турында. Һәм Тукай безгә сорау куя. Без менә безнең ортыбызда Чингис хан Алтын Урдат, алтын чырыбыз бар. Без 20-нчы гасырга баскан татарлар. Нинди юл белән китербез? Балта кулыбызга алыпмы? Я белем юл белән. Һәм ул белем юл белән китергә Тукай безне өндәгән. Менә мин мондай юл белән барам, әдәбиятны мин шулай күрәм. Һәм 21-нчы гасырга кергәч тә без менә бу матур үрнәкләрне дөньяга таратырга тиешбез. Аяз абыйда бу бар. Аяз абый бер качан да татар әдәбиятын татар кысаларында, төрки әдәбияты кысаларында гына калдырмаган. Ул 60-нчы елларда чыгыш ясаганда әйткән: "Сез язучыларга инде үзенең каләмдәшләренә, сез ни өчен лә үзегезнең әсәрләрегезне Казан бисавары белән генә үрчисез? Уйлап карагыз.
Нишләп сез аны дөнья үлчәвенә куеп язмыйсыз әсәрләрегезне? Уйлап карагыз, 60-нчы елларда яшь язучы беренче адымнарын ясап, нинди амбициозный цель куйганнары бар. Шавкат Галибулловна. Шуның өчен алар менә шундый алтын әсәрләр дә Амирхан Инкияр безгә язып калдырганнар һәм бу әсәрләрне без яңгыратырга тиешбез дөньябызга. Чөнки бу әсәрне ачкач, менә әсәрләрдә, әкиятләрдә кебек мин әйтәм, менә гади мисал китерәм, мине аңладылар тыңлаучылар. Әкияттә бит менә Баба Ёшка Коршова Иванушканы. Футы-нуты русским духом пахнет дип. Менә без әдәби рынокка китапны ачкач, укучы футы-нуты татарским духом пахнет дип сизәргә тиеш. Ул беренче сүздән башлана, оформлениедан, дизайндан. Ләкин менә без моны уйлап бетермибез әле, куллана алмыйбыз. Мин бит менә син менә тәнкыйтьлисең, мин тәнкыйтьлим үстерү өчен. Үзгәреш җиленә бардым һәм күрәм, задник бар, аңа бит инде акча биргән, ничек ул татарча рәсемнәр белән тулмаган ул задник. Ул бит менә безнең үзгәреш җиле. Biz istradımızı kütərgəndə nişep anda milli bizəklər şunday əs. Mənə o da bit razdражитель, rəsm də razdражитель. Bir qadi gına detal orqılı sen tatar dip əйтə alasın özün turunda. Qadi gına detal, tülpan obrazı bolsunmu, yaşıl төс bolsunmu, sülgü obrazı bolsunmu. Әле mənə kişə intervyu olğanda Данил абай әйтә, Аяз абай әлләнди образлар тудырып чыгарадыр. Мәсәлән, Мирвалидан сырый хатыны өйгә кайтырга кирәк. Юк ди, минем юлым инде авга юк ди. Күптән инде сөлгүләр ди тәгәрмәшкә әйләнеп кире. Аппаралар мине. Уйлап кар, нинди образ? Ни өчен Аяз абай тәгәрмәш образын кертә үзенең әсәренә Мирвали турында? Мирвали үзен йортына, иленә хыянат, коргап чыгып киткән бәндә. Ни өчен менә шундый образ тудыра Аяз абай? Монда бар бик зур фикер. Тәгәрмәш образы, ул тарих, кеше язмышы, сөлге, ул безнең милли образ, Казан сөлгесе, бренд дәрәҗәдәге образ. Һәм менә ул үз җиренә хыянат ясап, юлын кисте дигән образ тудыра Аяз абый менә бу тәгәрмәш. Чөнки безнең Мирвали үйін ташлап чыгып китеп, бер нәрсә ясый алмаган үзенең карьерасында. Мин гомер буенча үз җиремдә эшләп яшәрмен, картайырмын дип хыялланып жүргән кешене мине Титак Сабантуй батырыннан Титак Шиби хәленә калдырдылар дип уфтанып әйтә ул хатынына, җылый аның күңеле. Уйлап карагыз, менә бу фикерне, менә мондый бер генә образ аркылы тупиковостьны күрсәтә Аяз абый. Менә мондый образларны аңларга, күрсәтергә без үзебезнең укучыбызны. Вакытында мин Аяз абыйның көндәлегендә менә бу фикерне табып бик шаккаткан идем инде. Татарларга тумачлар кирәк түгел дип без мактанабыз бит татарларга. Аяз абый язып калдырган 90-нчы елларга. Татарларга тумаш кирәк булыр безнең әсәрләрне аңларга. Бик алга карап әйткән фикер. Чөнки без мәктәпсез 3 буын үстердек. Һәм без үзебезнең әсәрләребезне хәзер менә айсбергны күз алдыгызга китерсәгез, Аяз абый әсәрләрне бу прием белән эшләде. Ул Экзюпери һәм Гүел приемнарына таянып ясады әсәрләрен. Кем ничек фикер йөртә, шуны күрә әсәрдә. Өстен әзрәк су астына карап, төбенә төшеп. Менә образларда Аяз абыйның катлаулы һәм аны дөньядагы укучылар тоеп алалар һәм шаккаталар. Шундый да язучы бар икән дип. Алар менә бу әйтәм бит, мин венгр укучылар белән аралаштым. Менә хәзер инде мин төрек укучылары белән дә аралашып карадым һәм инде белгечләр үзләренең мәкаләләрен җибәрә башладылар Аяз абыйның юбилее булгач. Чөнки бит инде Төркиядә Аяз абыйның 3 аршын җире. Хәзер инде 4-нче тапыр басылып чыгып китә. 3-нче китап нәшрияты үзенә акча эшли Аяз Гиләҗев белән. Дәүләттән бер ярдәм юк. Ни тәрҗемәгә, ни китап сатуга бер договорлармы, актлармы, бер нәрсә төзелмәгән. Рынок монда политиканы билгели. Һәм хәзер җомга көн кич белән басылып чыкты. Мәктәп программаларына керде. Амирхан Инкинең әсәре киреп китте җомга көн кич белән Төркиядә. Менә аларның бар әдәби минимум менә укыган, укымышлы кешене тәрбияләү өчен нинди әсәрләр укырга кирәк дип төркиләр билгеләп куйганнар бу. Хәзер Фатих Котлы Яра повестен тәрҗемә итеп битерде, 2 еллык һәм җибәрде. Шуннан белгечләр безгә җавап
sorular bere başladılar. Hem de makaleler kile başladı. 25 bitlik makale kildi. Tarihi roman diye belirler yara povestin. Uğrap qarağız hem o mene yanvar ahırında fevral başında basılıp çağırğa tiyiş. Hem biz kütübüz Türk okuşuları nişi kabul edirler miken Ayaz abinin en yaratkan eserin, özünün gayresin mangılıştırgan eserin, tuğan jirin, zey, Sarman rayonların, mene bizning edebiyatda milli karakterini bik nişke kursetken eser. Mene siz aytasiz, nindi milli obraz yazışı kullanala. Mene nişik totar gayresin ayırıp kursetirge kerek buva dünyaga. Mene kursetken portretini nişik. Totar iri hem totar xotinni nişik ora başavar. Nerse bilen totar gaylesi Rus gaylesini ayıra. Va mene bir mizgil orqılığına. Ayaz abin formu tapkan. Süleyman özünün qarşığı bilen, Züleyxası bilen söyleşkende. Sina aytam gına dep aytalar bir-birsine. Butan bir söz aytmaylar. Nindigina problema şişkende sina aytam dep indeşeler. Mene bu bizning totar gaylesinin formulası. Mahabbati de, büyüklüğü de. Şu sözge kirip gitken hem Ayaz abayani tapkan, hem eserlerinde mengiliştirgen, hem o indi hazır milli estetik idealga kirgen eybir. Hem bilen bu eserini tercüme işli başladı Rus tilinde. İsmini aytmayayım. Hem o mena ayta. Milevşa Muhamedjan'ı sizin yazışığız bir kup повторлар kullanı. Ulap qarasılı 18 topur mene bu frazını sen aytam. Men anı qısqarttım kerekti ulu. Anı Rus okuşusu anlamı. Nişegini anlamasın. Sen bit mını qısqartıp edebi eserinin özünün bütün konstruksiyasını berip şelpermek getiresin. O eser mene jırda var bitinde pripyev deresinde qabatval. Mene bu sina aytam o anın eserinin özünün iştegi mağın tertipke getiratan ısıl. Ayaz abayana baygına mene kort yazışı bulup qına, butavıp qına, qabatlap qına söylemi. Hem anı min qısqartarga, mena Fatih'da sırol birdi. Nişep Ayaz abay mene gül qabatvay dep. Min ana şuay mene Rus tercümesini ezirlegende de, Türk tercümesini ezirlegende de anlattım. Nerse üçün Ayaz abay mene mındı eybirler kullanı. O toba eserde mene раздражитель var. Мен аварны фонарик деп айтам менде. У фонарик үш топыр пысқап қоя әсер ішінде. Мен қараңғылықтан оқушыны жәлеп ету үшін, қызықсындыру үшін. Үш топыр бір нәрсе қабатланса ізлә. Мұның фәлсәфесі бар, мұның хикмәті бар. Һәм аның әсерде сен аны аңна бітірмәсәң, мен бит рус бөлігі бітірген бала. Рус мәктәбін бітірген бала. Бәлки мен қойсы бір әйбірлерін аңна да бітірмеймін. Мен енді кіріп кетем, біздің рахмет Урманшыға шығарды біздің мифологик сөзлікні. Мен кіріп кетем, Петровский бар әзірлеген, Жирмунский бар әзірлеген сөзліктерге, біздің түркі мифарны, Марсель абай Бакировның китаптарына кіріп кетем, ізлей башlayayım. Чөнки Ayaz абай менә шулай яза. О безнең бұрынғыдан алган сүзләрне күтәреп чыгып, яңадан татарларны бу сүзләрне аңларга. Нинди бой, иштәлек кергән бу сүзләргә дип менә шок катырга. Безнең әби бабай бар шундый фәлсәфи кешеләр булганнар икән. Аларның рухлары, дөньялары шундый бай булган. Biz avar yanında, min aytam bit, bizning әби бабайлар, әйе, алар Сорбонналарны бетермәгәннәр. Ләкин аларның дөньялары шундый бай булган. Менә без ничә телдә сөйләшсәк тә бүгенге татарлар аларны йөгереп алар дөньясын әле үзебезнеке итмәгән без, чөнки biz алар алдында надан дип бәйлим. Türkiye'de okuda деп еттіңіз, мектеплерде нешенші классларда әсер? Классларда мен білмеймін, бар әдеби минимум. Аны гіл мектеп программаларын түзейлер де, авар міне куана бар. Мен білем, бакалавриатта Ayaz абай бойынша курсовой эшләр яза бар, чөнки миңа чыгалар, шалтыраталар, хотлар яза бар. Мин түрк телен белмим, автопереводчик аркылы мин аларга җавап җибәрәм, әдәбият бар, әдәбият исемлеген китапларны сканировать итеп җибәрәм. Мин гел элем электрон шелтәргә нинди генә мәгълүмат булмасын, тырышам ике телдә эләргә, чөнки мин шулай Ayaz абыйны дөньяга танытам. Кызыксынып, мин атам сигнал. Қойшақта, менә теге балык тотканда, менә әкиятта Пушкинда Нева тота бар бит инде. Кошан балык тотканымны белмим, ләкин менә мин шундый бәхеткә ия булдым, мин Арпат-Галгоцны таптым һәм Ayaz абый хәзер үз яши башлады, әдәбият
әдәби әсәрләрдә аның үзенең һәм биографиясы туа башлады. Безнең Россия күләмендә генә түгел, менә әле генә хәбәр килде. Мин инде Казан тварына сезгә дә җибәрдем. Арпад Гаugotцы 3 китап чыгарган иде. Үзенең илендә 90-нчы елда, Аяз абый 90-нчы елларда эшли башлады Егиз Бурдыга өстендә. Һәм Арпад Гаugotцы эшли башлады, үзенең лагерда булган хатирәләрен турында китаплар чыгарып. Менә бу 2 китапта ул чыгарды венгрларның биографияларын. Бөтенесе тоткыннарның биографияларын, ничек алар лагерда яшәгәнне һәм кем булып чыктылары бар. Соңгы китабында ул чыгарды үзенең биографиясын. Хәзер Аяз абыйның китабы 2 ел элек аның кулына эләкте дә, һәм ул миңа шалтырата. Да, Аяз нашел очень выигрышную позицию. Чем мне понравилось произведение? Он глазами татарина, узника 20 века, показал разные народы. Он поймал народы в самой главной критической ситуации, на изломе. Кем ты станешь? Останешься ли ты человеком? Сохранишь ли ты свою культуру? Дип нашундай кызык фикер әйтте телефоннан. Һәм әйтә, мин тотынам 4-нче китап язарга, һәм этергеш ясады минем дустым. Хан Батый дип көлде ул чакта. Һәм ул китап яза башлады. Анда төрле милләт вәкилләренең портретларын әзерлей башлады. Ул интервьюда безгә әйтте, лагерда мин таныштым 3 татар белән дип. Җавап бирде ул сорауга. Әлфәт абый аңа әйтә, сез менә татарлар белән таныштыгызмы лагерда? Аяз Гөләҗев менә түгелдер бит анда ди, сәяси лагерда. Кемнәр иде ул татарлар, кайсы төбәкләрдән чыккан? Менә ничек алар үзләрен сезнең күз алдыгызда таныттылар дип. Менә безне куркак та дип әйтәләр бит татарлар турында. Үзебез арабызда шундый фикерләр бар дип. Һәм Арпад Гаugotцы тавышы да үзгәрде, үзенең тотуы да үзгәрде, ул бу сорауга әйләнчә үпкәләп тә китте. Мин ди куркак татарларны лагерда күрмәдем дип әйтте. 3 татарны күрдем дип әйтте. Ул инде менә Хан Батый, Аяз абыйны шундый яратып, исем белән җиртәдер инде анда. Һәм берсе Крым татары булган, өченчесе иммигрант татар дип әйтте ул. Мин аларда куркак һәм буйсынган, үзләрен югалткан кешеләр күрмәдем дип әйтте, һәм мин аларга багышлап 3 хикәя яздым дип безгә әйткән иде пресс-конференцияда. Мин ялына башладым, бирегез дип. Ул хикәяне без тәрҗемә итәбез, 3 телдә, венгр теленә, рус телендә, татар теленә юбилейына чыгарыбыз дип жүргәнем. Арпад мин әйтә, мин үземнең принципым бар, китапны бастырмыйча бирмим. Авторский право аларда бик жестко үтәлә бит инде. Ләкин менә ул безгә бүләк ясады, хәзер хикәя килде. Аяз абыйны мәңгеләштергән бер хикәя килде. Мин инде хәзер ялынып сорыйм, Крым татарлары турында да, менә бу иммигрант татары турында да хикәяләрне безгә җибәрегез, безгә бик кызык. Менә татар кем ул? Дөнья кысаларында ничек безне күрәләр? Без үзебезне күрәбез. Дөнья безне таныймы? Менә мине бу сорау борчый, һәм менә мондай материалларны мин күптән туплап барам. Чөнки миңа бит рус аудиториясын яларга кирәк иде. Менә татар әдәбиятын кирдем, хитрекле заманда, кирәк түгел дип дигәндә. Һәм мин татар әдәбиятын әйтәм бит, хун язуларыннан башлыйм, укыйм менә ил нәрсә ул. Һәм мин таянып Җамал Валиди хезмәтләренә таянып, андары Хусейн Файзханов хезмәтләренә таянып, Идел йорт образларын ачам, идегейләрне ачам, менә рус балаларына. Һәм алар әйтәләр, менә бу источниклар бар, сез татар күзлегеннән татарны күрсәтә торган источниклар. Ачительләр безне ничек күрәләр? Һәм мин Гарнатины бүләк итәм. Испаниядән килгән монда путешественник, ул безнең Булгарны ничек күрсәткән? Ни күзлектән? Менә мондый материалларны туплыйм, һәм шуның өчен мин әдәбият турында минем фикерем менә шундый. Мин үземә таяныч фундамент эзлим, үземнең халкым турында горур әйтергә. Без бар, без из калдырганбыз. Һәм менә мондый матур эзләр калдырганбыз. Сугыш эзләре түгел, мәдәни эзләр калдырганбыз дөньяда дип менә шул сүзне матур дип әйтәсем килә. Менә шулай мин яшим. Һәм шуның өчен мин театрга да кирип киттем, рецензиялар язам. Чөнки минем үзебезнең спектакльләрне күтәреп дә үзебезнең тамашачыбызны театрга гади спектакльләр гына, комедияларга җырлап утыра торган спектакльләр гына китерәсем килми. Бик шундый фәлсәфи әсәрләрне кабул итә торган тамашачыны да тәрбияләсем килә минем. Һәм менә студентларны мин бу елдан апарам, гел режиссерларны чакырып, артистларны чакырып, без спектакльләрне ачабыз. Менә бу дөньяларны чөнки әйтәм бит, Амирхан икеләрне, безнең Мөхәммәд Магдиевларны бүген балаларга
тылмаш етіп аңлатырға керек. Чөнки бұл дүния бізден кете башлады. Мен аны айтам, Атлантида татарского духа. Чөнки бүгін мәдәният халық ауылдан көшіп шәһәргә төпленді. Біз әлі шәһәрдә үзебезнең якорыбызны ташларга утрауны билгеләмәгәнбез. Біз татар шәһәрен югалтқанбыз. Яңадан 21 гасырда татар шәһәрен әле үстерү юлына гына басканбыз дип бәйлим. Һәм мин бик шатланам, менә шундый яшьләр хәзер күренә башлады, менә җәдид фестиваль уздырыла башлады. Мин шуңа шундый менә кул чабам, шатланам, миңа шундый зур бәхет ул. Каләп безнең буына килеп җитте. Без менә монда шәһәр культурасын, татарның шәһәр культурасын формалашканын күрәбез. Менә шотка бар әле, шотка бар. Әле юл ярмадык. Ләкин кирәк, чөнки хәзер татар авылда яшәми. Авылларыбыз битү юлына башты. Шәһәрдә яши башлагач, без юл табарга тиешбез. Ничек бу шәһәрләребезне татар итәргә? Көчләп түгел. Көчләп без моны эшли башласак, туқып өстән. Юк. Син образ перевертыш ясарга тиешсең. Син менә дискуссияга кергәндә мин гел әйтәм, дөрес юл белән. Башта синең спорга кергән кешең, башка милләт вәкиле булсын, татар милләте, үзе таный торган образ синеңа бүләк итәргә тиешсең. Ул анда үзене генерал булып сизәргә тиеш, ул образны синеңа кулына тоттырганда. Мин беләм дип үзен хис итәргә тиеш. Һәм син аны песочницага кебек бурып, ком сагаты кебек. Син бер нәрсә белмисең икән үзең турында дип, мин ничек кичердем ул мизгелне. Рифат абый Сверегин дәресендә. Менә мондай мизгелләр күбрәк булса, проблемный ситуация туса, һәм син аңа интрига ясасаң, син үзеңнең халкыңны танытырсың дип уйлыйм мин. Менә мондай адымнар ясала бүгенге дөньяда. Яшьләр бар, креатив. Сіз менә тагын кайсы язучыларны дөнья күләмендә танытырга кирәк дип уйлыйсыз? Бәлки кемнәргәдер менә киңәш бирәсез, кемдер алына? Әйе, менә без шундый четерекле заманда яшибез. Безнең элек 5 әдәбият кафедрасы бар иде. Анда бик күп кешеләр эшләде, белгечләр. Ияли институты. 3 институтта татар әдәбияты буенча мәкаләләр, китаплар бастыручы кешеләр бар. Әле без монда Татарстанлыгына әйтеп китәбез. Төмән өлкәсендә, Сибир, Уфаларда. Хәзер менә бу баллон системасына бурылыш ясады безнең Россия образовательный системасы, һәм без менә оптимизация дәверенә кирдек. Һәм бүгенге инде әдәбият кафедрасы 1, һәм анда биткәнче 10 белгечтән берсе генә полный ставка эшли. Калганнары ярты ставка, 0,7 ставкаларда эшли. Һәм менә бу 10 кеше бездә, Иялида отделда шу уннан да күп түгелдер дип беләм мин. 20 белгеч кенә татар әдәбиятын күтәреп дөньяга чыгара аламы? Юк. Һәм мин шуның өчен монда һәр кеше эшләргә тиеш. Минем өчен татар әдәбияты профессиональ интерес дип әйтә алмыйм. Чөнки мин журналда эшлим. Мин әдәбиятны ярты ставка гына укытам. Бу хобби дәрәҗәсендә. Ләкин үзеңнең халкыңа ярдәм итү юлына бассаң, син моны эшләргә тиешсең. Ул бит менә совет чорында, перестройка вакытында кандидат диссертация яклаган кешеләр советлар бит атна саен эшләде. Менә мин шул кешеләргә мөрәҗәгать итәм. Әйе, безгә акча бирмиләр бу әдәбият өлкәсендә эшләргә бүгенге көнне. Әйе, икенче сулар табарга кирәк. Ләкин менә безнең буын моны эшләп калдырмаса, киләчәк буын. Менә мондый кискен рәвештә хәзер безнең мәктәпләр калды. Ул буын бу эшне башкара алмас. Әле без лекеге татар радиосы тыңлаган буын безнең шундый матур передачалар булды, телгә багышланган, әдәбиятка багышланган, һәм ул безнең милли аңыбызны формалашкан чор. Һәм без менә моны эләктереп алдык. Һәм без бу эстафетаны хәзер ничек башкарырга тиешбез? Раз безнең мәктәпләребез юк, институтларыбыз хәзер бетү юлына башты. Укыта алмыйбыз. Китап һәм электрон челтәр. Һәм без бу мәгълүматны таратырга тиешбез. Менә милли безнең халыкны матур итеп күрсәткән юк, Гафури татарлары белән дөньяга чыкмас идем мин. Кара йөзләр белән. Мин каршы бүгенге көнне мондый менә татарны дөньяга чыгарырга. Бүген татарның сыңган күңел чоры.
аңа рух керек. Һәм шуның өчен мин әйтәм, Галимҗан Ибрагимов тотарларын сәхнәгә чыгарырга кирәк. Дәртмәннең тотарларын сәхнәгә чыгарырга кирәк. Риза Фахретдинның тотарларын чыгарырга кирәк. Китаплары буенча әйтәм мин тотарларын дип әйтәм. Буын түгел, китапларындагы образ турында сүз алып барам мин. Фатих Амирхан тотарларын чыгарырга кирәк. Уйлап карагыз, Хаят образын тутырганда да быжыра тудыра Фатих Амирхан. Аның бит Хаяты кире тотар йортына борылып кайта, тотар егетеннән кияүгә чыга. Менә бу конфликтны шишу юлын күрсәтә Фатих Амирхан безгә. Һәм инде без 20-нче гасырга күчкәндә Амирханның әсәрләре күтәреп чыгар идем мин, алар тотар. Мөхәммәд Магди әсәрләрен күтәреп чыгар идем мин. Бүгенге язучылардан сайлап алыр идем мин Марсель Галиевның Рух китабын. Төрле телләргә тәрҗемә иттер идем. Менә монда инде милли образының сыгып алынган кыска гына хикәяләр аркылы бирелгән бу китап безнең менә язучыларны сайлап алсаң, менә бу минимум, менә бүгенге көнне хәл итә торган минимум, төрле телләрдә яңгырата торган. Җибегән татарларны чыгарга кирәк түгел хәзер. Без күңелләре сынган, бүкрәйшеп беткән татарлар белән җиңә алмыйбыз. Рус әдәбияты безгә үрнәкләр калдырды бит инде мондый татарларның. Алар бит менә күрсәгез, нинди әсәрне алма. Бит кеше, татарда да кеше рухы, җаны бар дип беренче буларак Толстой әйтте. После бала хикәясендә. Уйлап карагыз. Һәм үзенең көчен салды Куприн. Аның анда башкорт һәм татарлар образы 3-4 хикәясе бар. Андары Максим Горький. Менә мондый үрнәкләр бар рус әдәбиятында, алар программага кергән әсәрләр һәм менә бу татар образлары буенча инде безне официант дәрәҗәсендә генә, дворник дәрәҗәсендә генә күрсәтмәгән әсәрләр бар. Рус халкында без аны мәктәп программаларына Черкезова дигән белгеч бар иде. Ул төзидер рус әдәбияты китаплар, учебникларын Мәскәүдә милли мәктәпләр өчен. Һәм шунда без круглый стол уздырганда менә шундый фикергә килдек. Рус язучыларындан да менә мондый матур Хаҗи Мурат туган татар образын дөньяга чыгарырга кирәк дип, чөнки укучылар үзләрен аудиториядә мин 2-нче сорт, 3-нче сорт дип туймасыннар дип. Һәм без дә менә әсәрләрне сайлаганда, язучыларны сайлаганда, менә бер кешене үпкәләтәсем килми. Ләкин бүгенге көндә мин безнең милли геройларның, милли хадимләрнең пантеонын түзеп, менә шундый бийек рухлы татарлар образын чыгарырмын мин. Һәм шуның өчен дә мин тәнкыйтьлим. Галимҗан Барудидан әсәрләрне менә көлеп чыгардылар. Мин бик каты тәнкыйтьләдем. Ярамый алай күрсәтергә бүгенге образларны. Әйе, совет чорында тәнкыйтьләгәннәр, көлгәннәр дә, ләкин онытмаска кирәк. Ул чоры шундый булды. Бүгенге татар ул бит инде хәзер хөр татар булырга тиеш. Һәм уже 2-нче үлчәмгә салырга тиеш бу образларны. Һәм без сәхнәдән андый татарны көлеп, шулай татардан мыскыл итеп күтәрә торган чор түгел бүген. Мин шуның өчен әйтәм, татар мулладан бүген сәхнәдәнме, телевизорданмы, китаптанмы көлсә, уйлап карагыз. Мулла поп түгел ул. Пушкинның әкиятеннән бәйләп әйтәм мин. Муллалар безнең дини гаиләләр, без шул гаиләләрдән безнең бөтен милли интеллигенция чыкты. Мулладан көлгәндә син үзеңнең режиссерыңнан, үзеңнең язучыңнан, үзеңнең рәсем өлкәсендә эшләгән зыялыдан көләсең. Син үзеңнең милли интеллигенциядан көлгәнеңне бел дип мин җавап бирәм ул чакта. Менә әйтәләр, әсәрләрдә көлгәннәр бит. Шырын аңнап. Син сары таплар үзеңнең тарихыңда эзләмә. 70 ел ул тапларны күтәреп чыктылар инде. Син менә горурлык тудыра торган мизгелләр күтәреп чык. Татарым дип менә мин бүген әйтер идем. Чөнки без бу юлдан баш тартсак, куркып сыгылып төшсәк, без үзебезне милләт буларак югалтабыз. Тагы бер әйберне әйтәсем килә. Без менә бүген Аяз абыйның юбилеена килеп җиттек. Һәм без экзамен тотабыз. Бер әйбер генә әйтәсем килә. Һәм менә бу язучылар безгә үрнәк күрсәттеләр. Ничек хитрекле ситуациялардан җырып чыгарга. Беренче тапыр тудымы менә бу милли мәсьәләләр совет чорындамы?
Булдымы андай тенденциялар? Милли мәктәпләрне борып, яңа юлдан җибәрә торган. Булды. Һәм мин аны госархивта таптым документларын. 72 елда безнең Татарстанда, Казанда, Россия, СССР инде кысаварында уздырылды совещание. Миллилик проблемасы гына багышланган бүтән язучыларны чакырдылар. Советская литература, интернационализм вмещает ли понятие национального дигән проблема куелган иде. Һәм татар авызыннан без әйтергә тиеш идек пленар заседаниедә утырышта безнең язучылар бүтән дөньяга яңгыратып бер фикерне интернациональ әдәбият тудыру юлына баскач, анда миллилик кирәк түгел. Без СССРда яшибез, интернациональ рухлы булырга тиеш дип. Менә бу бит экзамен булган татар язучыларына. Ничек җырып чыкканнар? Ничек без менә бу мисалларны матбугаттан яңгыратмыйбыз? Менә без яңадан шул Шуралегә барып кайтабыз. Балтакул белән барырга, Балтакул бузга алыргамы? Я диалог юлына басаргамы? Менә җырып чыгарган мин менә яңгыратасым килә, минем у архивный документларда бар, күрсәтеп чыгам мин. Архивта машинкада ровно на чиста гына басылган битләр сакланган. Аны әзерләгәннәр алдан һәм һәр кеше шул кагаз тотып чыккан. Бу заседаниегә 2 көн заседание эшләгән. Менә бу четирекле мәсьәлә буенча чыгыш ясарга тиеш булган безнең мөхтәрәм язучыбыз Башкортстаннан, без аны Мустай Карим татар дип тә йөртәбез, башкортлар башкорт дип горурлана. Мустай Карим безнең татар башкорт язучылар исеменнән менә бу фикерләрне яңгыратырга тиеш булган. Мәскәү аның кулына менә мондый ысул биргән. Һәм татарлар авторитет яулаган язучылар һәм алар инде башка язучыларның сораулары тумас дип шанганнар Мәскәүдән. Мустай Карим пленар доклад идеологиягә буйсынып ясаган, җиренә җиткереп бөтен положениелар, мисаллар китереп дәлилләп чыккан бу фикерне. Интернациональ әдәбият юлына басарга тиеш язучылар дип. Һәм менә уйлап карагыз. Кем каршы чыккан? Минем менә күз алдымда бу язучы каршы чыгырлык дип бер качанда мин аны кабул итмидем әдәбияттың китаплары буенча. Чөнки аны әле 37 елда сындырганнар иде. Ул коллективизация турында 30 еллар романын тудыргач. Фатих Хусни булып чыкты. Ул язучылар союзының правлениясында эшләгән кеше, югалтырга дәрәҗәле урыны булды ул чакта Фатих Хусниның. Ул үтте, ничек аны әдәбияттан 30 елларда куып чыгардылар, ул финансовый министрлыкка эшкә китте, чыгып китте. Мин күрдем ул Казан утварылыкыгы номерны. Вак-вак хәрефләр белән аны 20шәр әдәбият белгече син үз әниеңә каршы, әтиеңә каршы, аларның рухларына каршы, татар халкына каршы итеп 30 еллар һәм совет большевикларга каршы итеп язгансың әсәреңне дип топтап һәм аннан гафу иткән сүзләрне бастырып чыгарган журналны күргән кеше мин. Һәм Фатих Хусни үзенең бөтен горурлыгын җыеп, курыкмыйча дәрәҗәле, мәртәбәле урынын югалтудан торып реплика чыгыш ясаган һәм бу ситуацияны үзгәрткән. Ул Мустай Каримгә әйткән: Мустай, мин әле синең чыгышың белән килешмим, һәм язучыларга уйланырга дип фикер йөртәм. Һәм мисал китерде. Ничек инде безнең миллилик приемнарга гына сеңеп калсын. Грузин булса, кинжал булсын, папаха гына булып кына кала алмый, Мустай дип эндәшә Фатих Хусни. Уйлап кара әле, бөтен дөнья Чехов белән соклана һәм Чеховны таный. Ләкин язучыларга мисаллар китереп, Чеховны рус язучы итеп дөнья таный. Чөнки ул рус дөньясын үзенең дворяннарның портретын тудырган язучы дип таный һәм ул усадьба хронотопын тудырган язучы дип. Чыгыш ясый да һәм борылыш ясый әдәбият. Бу бер мисал китерәм мин сезгә. Тагы татарның менә бу дискуссиягә керткән бер зур өлеше. Аның турында хәзер оныттырга тырышалар һәм әдәбият китапларына да кертмәскә тырышалар. Шундый безнең хәзер белгечләрнең буыны тудымы, тарихны өйрәнәселәр килмиме? 70нче елда татар белгече чыга, яклауга, доктор диссертациясын якларга чыга. Нинди проблема бар? Үзенең кандидат диссертациясын
яклап нинди монография әзірлей. Национальный эстетический идеал монографиясы белән татар әдәбиятыннан мисаллар китереп, Галимҗан Нигъматиның кызы, Йолдыз Галимҗан Нигъматуллина СССР кысаларында Мәскәү конференцияларда катнашып, Грузияларга барып, Ашхабатларга барып докладлар укып, шул концепцияны яклап, әдәби теорияны бара. Уйлап карагыз. Милли деген, милли үзенчелек сүзне кулланмаска деген инструкциялар төшкәндә, татарлар күтәрелеп 70-нче елларда миллилекне басалар. Һәм алар позитивный критика, алар теоретик хезмәтләр язып, моны дәлиллиләр. Эмоцияларга китереп түгел. Менә без үпкәләдек, безне кимсетләр җавап түгел. Дискуссияларга кирип, аргументлар табып, сатылашмыйча гына, матур итеп, сез Фатих Хусейнны күз алдыгызга китерегез, ул бит безнең әдәбиятыбызның арсланы, матур гына Токташ гривасын менә шулай башын тартып нитеп, аны шуны кемдә химический карандаш белән конспектлаган, менә шуны простой карандаш белән укысыннар, донос кебек тиртәп куйганнар, моны ләкин бит менә карагыз, әдәбият тарихын 70-нче елларга Таянып кара, борып карагыз әле, нинди әдәбиятта язучылар туды. Урыслар Молодая гвардия журналлары янында үзләренең рус партиясы язучыларын туплый башладылар. Сибирдән китерделәр Валентин Распутин, Виктор Астафьевларны. Алар совет әдәбиятында рус характер образлары өстендә теоретик хезмәтләргә нигезләнеп әсәрләр тудыра башладылар. Безнең татар әдәбиятына борып карасагыз, Амирхан Еники, Мухаммад Магдиев, Аяз Гләҗев, алай байгына туган шәхесләр түгел. Алар Василий Беловның китабы бараның словарь русской культуры кебек шундый китап төзегән, шунда аңлата, что такое самовар, хикәяләр язган. Менә мондай образ бар. Һәм Аяз абый Василий Белов белән гел обед ашаган, бер стәлдә. Ул бит инде менә кондовый русский идеолог, менә русизмы, почвенник, да? Һәм аларның теорияга таянып, Аяз абый үзенең әсәрләрендә татар дөньяны төзеткән менә. Ул әйтте, аллар бетә, фольклор үз вазифасын үтәми башлый, фольклор, һәм без хәзер менә бу фольклор функциясын китапларыбызга күчерергә тиеш. Менә без хәзерге заманга тиртәлеп килдек инде. Менә бу хәзер безнең кыягыз китаплары үлеп юына бара инде. Без трезво әйтергә тиеш, без шундый заманы килеп җитте. Без хәзер интернетта эшләргә тиеш, шелтерләрдә, радио, телевидение, планшетта информация бик күп булырга тиеш, кино өлкәсендә без эшләргә тиешбез. Һәм без инде хәзер китапларда гына түгел, кинода, театрда татар образларын тудыра торган, татар характеры, нәрсә белән ул башка халыклардан татар аерыла. Куркак татар образын тудырып, үзеңне гел критиковать итеп, мәсәлән, менә муаларны чыгара бар, әйттем бит мин сезгә. Ул обязательно нетрадиционный сексуальная ориентация аларның. Хәзер менә яңа мода китте инде менә шундый муаны күрсәтергә сәхнәдән. Обязательно самавырдан арак эчә ул. Мула хатын-кызларны ярата. Кайда безнең Риза Фәхретдиннар образлары? Кайда безнең менә Шигабуддин Марҗани образлары? Алар нинди зыялы булганнар? Алар мулла да булганнар. Алар тарихчы да булганнар, алар энциклопедик билимле кешеләр булганнар һәм аларны Англиядә Британик энциклопедиясы бар исемнәрен керткәннәр. Уйлап карагыз. Америкага барсагыз, Конгресс китапханәсендә, анда Риза Фәхретдиннар, Марҗаниләр турында мәгълүмат инде 20-нче гасырның башында тупланган. Менә бит татарлар нинди адымнар ясаганнар үзләрен яңгыратырга. Без сорау куябыз, менә татарда рәсем булмаган, безнең Риза Фәхретдиннар, Марҗаниләр фотографияларга төшкәннәр. Бүгенге татар әдәбиятын ничек сез бәялисез? Сез аны йомшак дип тәнкыйтьләдегез инде. Без мин шәп әйтәм, язучылар күп безнең. Без отчет биргәндә 400 язучы бар дип. Ләкин мин әдәбиятны бәяләгәндә уйлыйм, менә Мәскәү кысаларына, дөнья кысаларына нинди әсәрләр белән чыгабыз. Безнең язучыларыбыз хәзер күмелеп менә Казанда яши. Һәм алар бер-берсе белән дә аралашмыйлар. Бер-берсенең китапларын укымыйлар дип менә мин хәзер бәялим. Белгечләр дә укып җитешми менә бу чыккан китапларны. Һәм менә китте әдәби мәктәп дигән әйбер. Мәсәлән, менә Аяз абыйның Аяз абыйга тотынам, тагы мисал китерәм. Яшь язучылар белән ничек эшләгәнне. Менә мин хатларын бастырып чыгардым. Мәктәп укучысы Аяз абыйга хикәя җибәрә. Казан утларына. Аяз абый шуңа 16 битлек рецензия яза.
У анда талант юк та әле, мизгілі де юк әле, тумаған. Лекин уаңа әдәби мәктәп, син балам, нишек язучы булырга, тырышырга, сиңа ярдәм нишек күрсәтә алам, нинди китаплар син укырга тиеш. Менә синдә менә мондай эпизод бар, нишек аны үстергә була. Менә син аны менә бу язучыдан укып өйрән, дип менә шундый рецензиялар яза. Менә мондай язучы бармы бүген? Яшь язучыларга ярдәм итә торган. Әле ярый Гүзәл Сагитова калеп açtı kişkine sahnede. Avar yazıcılar sayısında jivar mında yazı. Şunda yaşlarını topladılar. Lakin anda kilmeler bu yaştaki yazıcılar özlerinin edebi ustalığın buraya getirge. Çünkü mene bugün biz şunda aşık rəvişdə yaşayırız. Yaşlar yetişməylər də okurğa var, bilməylər də нәрсә okurğa. Avarga күрсәтергә кирәк мисалларда. Һәm авар менә мин дөнья әдәбиятын укыдым, беләм аны, һәм мин бөек әсәр язам дип ышанавар бар. Миңа гел әйтәр, Миләүшә апа гел бәйләнәсез инде, миллилек юк синең әсәреңдә дип. Ләкин әйтәм, milli obrazlar bulmasa senin eserinde, sen don yavu dünyada. Avğı sana markeslerini, Japon yazışlarını yaratıp bugün bütün dünya okuyor. Lakin bir tane Japon milli obrazları tudurgan bir dünya biz hani Japon halkını tanıyız bu eserler boyunca. Yaratkan mene bu knижный bestsellerlerini alabız bitinde mene bar spisik indi de modный писательlerini. O Hemingway'lerini alabız. Avar bit özlerinin illerin халыкларын яңгыратканнар. Бездә бар әзрәк ширканы үзебезне икенче сорт дип тою бар. Менә без тырышабыз, менә без дөньяның менә мондый приемнарын алабыз да үзебезнең турында әзрәк мәгълүматны күрсәтмичә генә мин гомум кешелекле проблемалар турында язам дип миңа җавап бирәләр. Ләкин бит ул проблеманы күтәрү өчен әле бик күп белем тупларга кирәк. 3 слой бар менә әсәр уңышлы булырга тиеш. Син зур проблемага чыгарга тиешсең, ул нинди милләт вәкиле, койсы гасыр укучысы булмасын, ул проблеманы аңларга тиеш. Менә шуны аны аңлайышлы күрсәтергә, тәкъдим итәргә тиешсең. Һәм син андары үзеңнең шур проблемасын начәсең, шурыңны күрсәтәсең. Гомум шундый обобщенный портрет тудырга тиешсең. Һәм син үзеңнең фикер, син автор буларак үзеңне танытырга тиешсең. Ничек син аны әйтәләр, менә бар теория бар, әйтә, автор умер. Ләкин бит автор умерны күрсәтергә кирәк, барбыр авторның позициясе. Һәм син үзеңне шәхес буларак, шәхсән урынга төшәсең. Менә бу 3 пирамиданы үтәмәсәң, әсәрең синең уңышлы түгел. Һәм менә безнең инде менә сез кемне яратып укыйм бүгенге көндә, кемнән рухланып яшим. Яратам Юлдыз Миннуллина шигъриятен. Яратам Марсель Галиевны, Вахит Имамовны авыр укырга дип әйтәләр, ләкин мин аның китапларының ачкычын таптым дип беләм, һәм мин анда үземә бик күп мәгълүмат табам. Безнең татар тарихы турында. Һәм менә бу язучыларны ойырып чыгарыйм мин менә үзем өчен. Мин җитешмим, бәлки кемнедә аларның шундый көчле әсәрләрен укып та җитешмәгәнмен дип әйтә алам мин. Чөнки мин бит әле татар әдәбиятын өйрәнәм генә. Мин менә бар бит фраза, я еще не волшебник, я только учусь, үпкәләмәсеннәр. Мин классикларны әйтмим, менә бүгенге көнне. Мин менә бу китапларны ойырып чыгарам, бу авторларны. Менә шундый сүз чыккан иде бит, бездә Илшат Саитов әйткән иде, аны менә соңгы 20 елда нинди татар роман укыдыгыз дип әйтсәгез, кешеләр аптырап кала дип. Сез менә ниндидер татар романнарын, күләмле әсәрләрне, нәрсәләрне атар идегез? Менә мин бу 2 айда, чөнки мин хәзер Уймида Аяз Галиевны менә мин өйрәндем һәм аның фонын, аның алда ничек әдәбият, ничек киткән иде. Мин Мөхәммәд Магдиев шурын әйбәт беләм. Һәм мин фонны тудырам өчен 2 айда романнар укыдым. Менә бу 2 айда 17 елда чыккан Казан тварда bütün романнарны укырга тырыштым. Һәм Хижрәтне, Фаузия Байрамованың Тиме яшәсен, Марсель Галиевның, Вахит абыйның Карабәген, китап, Марат Кабировның Султан Сулейман әсәрләрен менә мин зур форманы сайлап алдым, чөнки хикәяләр турында мәгълүмат бик күп. Һәм менә мин бу китаплардан фикер йөртәм инде Илбашы, Рабит Батулланың. Мин диагноз ясыйм, безнең әдәби мәктәп сайга башлады. Форма җитешмәгән китаплар чыга башлаган дип бәйлим, чөнки обсуждение юк, язучыга ярдәм юк. Аңа кирәк көзге.
аңа укучы керек. Укымагач фикер әйтүче юк. У бәлки үзгәртер иде үзенең әсәрен. Менә лек китап чыкты, 10 мәкалә чыгадыр безнең әдәби газетларда рецензия буларак. Гади укытучы бар, даярка бар, рабочий бар, укучы бар, вуздан. Бүтін кіші ябырылып Казан-Утварын оқыған һәм үзенең фикерен әйткән. Язучыларга җиңел булды эшләргә. Язучы бит ул хисле кеше һәм ул бу тавырга да мөмкин. Күрмичә дә калырга җибегән җирләренә шундый да. Без аңа ярдәм итәргә тиешбез. Һәм мин менә бу романнарны укыгач, үземә менә әйтәм бит, сөендем. Зур формада эшләүче кешеләр бар, таләпчән кешеләр безнең язучылар дип фикергә килдем. Мин менә рецензияларны язып аларга җибәрдем дә, чөнки без җыелмыйбыз, итмибез, күмелеп яшибез. Мин аяз киләчтә күмелеп яшим инде. Вакыт җитми бит инде бүгенге көндә. Ләкин мин менә өлкән буын язучыларга мөрәҗәгать итәсем килә. Сез менә әсәрләрегезне чыгаргач, яшьләрне җыеп, менә бу китапларны укып, аралашырга кирәк. Язучылар союзындамы? Бәлки менә җыелырга, сөйләшергә кирәк бу китаплар турында. Ул китаплар турында мәгълүмат юк, китап чыкты. Һәм бер фикер юк, интернетка кирип чыктым менә. Һиҗрәтене кашан чыккан? Фәүзия апаның интервьюлары гына алынып тора. Бер язучы да бу китап турында фикер әйтмәгән. Бер белгеч тә чыгыш ясамаган. Юк электрон челтәрдә. Каян яшь буын бу китап турында мәгълүмат тапсын. Алар Казан-Утварына килеп җитмиләр. Әле ярый Фәүзия апаның бәхете Казан-Утварының текстын электрон челтәргә илгән. Бит бүтән романнар электрон челтәрдә юк. Авторский права саклыйлармы белмим мин. Бит безнең яшь буын менә яшь буын планшеттан китап укый бүген электрон рәвештә. Аларга кыягаз китап кирәкми дә, алар менә вакытлары булганда укыйлар. Һәм шуның өчен ул китапларны менә бу романнар алар татар дөньясын ача торган, менә мәсәлән Тиме яшәсендә сукландыргыч образлар тудырган безнең язучыбыз үзенең чоры 70-нче, 50-нче еллар. Мин менә ул чорның сулышын тойдым. Миңа бик кызык булды. Әле бит минем менә дистанцияда зур түгел менә бу чордан. Мин аны Аяз абый әсәрләреннән, ләкин Марсель Галиевның буны икенчерәк бу чорны күрсәтә. Аяз абыйлар кебек түгел. Менә аерма бар. Фәүзия апаның әсәре Һиҗрәт, Себер татарларының тарихын чыгарган. Безнең менә бу иммиграция темасын күтәреп чыккан бик күп тарих фактлар бар. Без инде Карабибек романына борылып карасак, Аяз абыйның, Вахит Имамовның беренче безнең Болгар ханы образын тудырган Вахит Имамов. Һәм менә бу ханның образының үзенчелеге нәрсәдә? Вахит абый безнең шакыра инде изләргә, менә бу сорауга җавап итәргә без тарих турында фикер генә йөртмибез. Бүгенге татар турында фикер йөртәбез. Ничек бердәм булырга? Менә проблемный ситуация тудыра. Һәм ул безгә үрнәкләр бирә. Ничек татарлар, татар ханнары менә бу читекле ситуацияларны җырып чыкканнар. Менә бу бердәмлекне бар саклый алганнармы, ләкин сакламагач нинди фаҗигага дучар булганнар. Менә бу мисалларда безнең Вахит абый тәрбияли. Нәрсәләр йомшак? Йомшак яклары бар романнарның нәрсәдән килә бу? Ашыгып чыгара бар. Менә 2017 елда басылып чыккан Казан-Утварында. Һәм тут же уже роман булып китап чыга. Һәм форма ягыннан әйтәм бит, менә әзер композициянан уйлап бетермәгән әйберләр, кабатланулар очрый. Но бу әйбер булырга тиеш язучыда. Аяз абыйның мәсәлән урамнар артында яшел буын 3 варианты бар. Ләкин бит аны Гариф Ахуновлар, Мөхәммәд Мәгъдиләр, алар бит ничә проза секциясын җыеп бу әсәрләрне тикшергәннәр. Шуның өчен шедевр туганда, менә бүгенге язучылар андый ярдәм күрми. Мин күрмим, менә мин җөрим, безнең әдәбиятны нәрсә бетерә? Мактыйбыз без. Без тәнкыйть фикерен әйтсәң, сен яратмый башлыйлар, аңламыйлар. Рәхмәт, әле татарча яза торган язучылар бар дип гел әйтәләр. Ләкин алай булырга тиеш түгел. Язучыны үстерү өчен аңа йомшак якларында күрсәтергә кирәк, ярдәм кирәк язучыга, аның укучысы булырга тиеш. Бу укучыны тәрбияләргә, ошарга, ул аудиторияны формалаштырырга кирәк. Кем? Телевидение, радио, интернет челтәре. Бәлки инде менә әйтәм бит, электрон пространствога язучылар союзы да җырып кергә тиеш.
һәм шунда актив рәвештә пропагандаларга тиеш безнең әсәрләребезне. Тиз генә бу китапларның анонсларын бәлки рус телендә, инглиз телендә яңгыратырга кем белә? Менә кеше интернетта чумып йөри, менә бу анонсны күрә дә, әле туктата әле кая китапны сатып алырга. Менә мин бер топ булдым. Эзләп йөрим Фаузия Байрамованың китабын, кая сатып алырга да белмим. Романда бит басылды беренче йөзеге генә Казан утварында. Бер китап кибетендә юк Фаузия апаның китабы. Шаккатыргы шей бер бит инде менә. Каян табарга кирәк ул китапны? Значит, аны электрон челтәрдә урнаштырырга кирәк. Чөнки без менә аның үз акчасына чыгаргандыр инде, аның сәбәбе дә бардыр инде ул китапның. Ләкин без менә Себер татарларының Кучумханнан бирле бу мәгълүматны укучылар бу китаптан гына алалар бит. Алар бит татар тарихын мәктәпләрдә бүген өйрәнмиләр. Һәм моны интригасын табып, реклама ясап, укучыны туктале менә бу укыгыз әле, менә нинди мәгълүмат син бу китаптан табасың, үз тарихын актапларын бит инде юк итә торган китап бит бу. Миңа бик кызык булды. Мен бит әле минем ирем тарихчы, бик күп укыган кеше мин. Ләкин бу китапны миңа кызык булды. Әле анда риторика бар, публицистик яклар бар. Ансын инде Фаузия апаның үзенең хукукыннан килә инде, ул аны трибуна итеп кабул итә үзенең романын. Зур форманы. Һәм анда дискурслар шырый. Мин аны идеаллаштырып итмим. Менә ил башында укып чыктым мин. Бурын җыерып әйтәләр инде, кабул итмәгән кеше дә булды бу китапны. Мин аны 2 тапкыр укып чыктым. Башта мин былай гына караган идем, мин моны әдәби традиция аркылы бу әсәргә карадым да, шаккатып, митен каралы җиренә җиткереп моны безнең Батуга эшләгән ил башы образын, правитель образын, ул бит төрки әдәбиятта аны үзенең традициясе бар һәм аны Рабит Батуга шул традицияга бурып әдәби образ тудырган менә бу китапта. Шәймиев образы монда ул әдәби образ буларак мин моны инде бәялим. Ул безнең милли 1000 еллык тарихыбызда тупланган традицияларга таянып иткән. Әйе, кем аны кабул итте? Менә ул Линиана, Сталиниада кысаларында язылган китап. Безнең бит инде Зощенковар язып үрнәкләр калдырганнар дип, әзрәк менә шулай пренебрежительно итеп караган кешеләрне дә күрдем. Укымыйчы фикер йөртәләр китап турында. Син аны укып чык, андара фикер тупла. Бәлки син аны менә бурын кашыңны җыерып укыма, башта тынычланып укы. Мин менә романнарны, укыган романнарны мәкалә язу өчен 3-4, 5 тапкыр укып чыгам. Чөнки мин кыза торган кеше, мин кушкар, шундый эмоцияга гына бирелеп, сызып атмыйм кеше хезмәтен дип 3-4 тапкыр укыйм мин менә фикер туплаганда. Шуның өчен мин аны менә бер нәрсә әйтсәм дә, мин аны бик уйлап 40 тапкыр үчемгә салып әйтәм фикеремне, әсәрләрне бәйләгәндә. Ул менә түгел, менә диагональ буенча укымыйм мин китапны. Чөнки мин язучы позициясеннән карыйм бу китапка. Һәм ул нинди аудиторияда күз алдында китергән микән бу китапны язганда. Я үзен генә эгоистик фикер йөртеп, үзе өчен язган бу китапны. Нинди укучы, койсы бу укучыларын күргән күз алдында. Һәм нинди приемнар кулланган, ул менә бу буынны үзенә җәлеп итәргә. Менә шул ил башын алсак, авылда яшәгән кеше беренче өлешен менә бу китапның рәхәтләнеп, үзенең яшьлек хатирәләрен күреп, моңланып укый торган. Мәхәббәт кыйссасы традицияларына таянып ясаган бүлекләр бар. Матур итеп җиренә җиткереп үрнәк буларак бүлекләр күрдем мин монда. Һәм чөнки бүгенге менә яшь прозаикларның хикәяләрен күрәм, мин гел бастырып чыгара Казан утвары. Алар безнең менә бу милли эпик традицияларын өйрәнмичә язалар әсәрләрен. Интрига гына түгел, алар тема гына табу гына түгел. Әле менә нинди инструмент кулланып, нинди приемнар кулланып, син бу әсәрдән менә матур шәшәк конструкциясы менә мин әйтәм бит инде менә композиция төзи аласың, икебаны кебек инде аның менә һәр шәшәгә үз урында барырга тиеш. Һәр сүзе геройның, һәр образы. Андар бер-бергә тап булдым, бик күп фамилиялар кертәләр, геройлар бүгенге романнарда. Алар истә калмый, хәтердә калмыйлар бу образлар. Менә мин әле моның хикмәтен чишмәдем. Нишләп бу геройлар онытыла? Менә вакыт уза, мин онытам. Бер төп геройларны гына истә тотам. Менә Аязовның әсәрләрен күз алдыгызга китергез, Мөхәммәд Магдиевларның, ул Галимҗан Ибрагимовның романнарына ничә герой керә?
алар әле дә истә. Әйтәм бит, әдәби мәктәп безнең юкка чыга. Без дөнья әдәбиятын өйрәнәбез дип, рус әдәбияты образный системасына таяна торган буын хәзер килде әдәбиятка. Безнең үзебезнең милли эпик традицияларын өйрәнгән язучылар әдәбиятка киләләр дип әйтә алмыйм бүген. Татарстан Республикасы һәм татарлар турында тулы мәгълүмат. Татар информ мәгълүмат агентлыгы.